Нәрсә ханым, менә билгеле булганча бит инде балалар бакчасында шулай ук татар теле өйрәтелә. Бала 167 тел белергә тиеш. Менә шушы программа хакында әйтеп китсәгез иде. Нинди программа эшлиме? Менә ул татарча мин 26-нчы балалар бакчасында татар балаларына ана теле һәм рус балаларына татар теле өйрәтү белән эшлим. Шушы программаны төзүдә туган татарча сөйләшәбез дигән программаны төзүдә мин үзем катнаштым. Балалар бик теләп өйрәнәләр, чөнки сүзләр әз, аларга иң мөһим сүзләр генә үзләре тирә юнда гел ишетеп торган сүзләр белән генә без аларны балаларны аралашуга чыгарабыз. Диалогка чыгарабыз, алар бик теләп безнең проектыбызда катнашалар. Менә урыс балаларының әти-әниләре шушы программаны ничек кабул итә кирәк дип саныйлармы? Бер әти-әни дә каршы килмәде. Алар безнең уңышларыбызга шатланалар, чөнки балаларыбыз бик белеп теләп, өйрәнеп чыгып китәләр мәктәпкә. Беренче чыгарылышны без менә бу елда узган уку елында чыгардык. Бик уңышлы чыкты дип уйлыйбыз, чөнки без менә шушы ике теллелек конкурсы булды бит инде безнең шәһәрдә. Шушы конкурста без җиңүчеләр рәтендә булдык. Менә шушы 167 сүз арасыннан иң кыеннары нинди балалар өчен? Берсе дә кыен түгел. Чөнки алар аны гел сөйләшүдә, аралашуда гына кулланалар. Менә бер 5-6 сүз генә әйтеп китсәгез иде. Нәрсә белергә тиеш балалар? Нинди сүзләр? Алай дип кенә әйтеп санап чыгарып булмый инде ул сүзләрне. Аларга иң кирәкле аралашуда кулланырга мөһим булган сүзләр. Шушы менә татарча укып чыккан балаларыгыз инде укуларын татар мәктәпләрендә дәвам итәләрме? Татар мәктәпләренә күп баралар безнең бакчадан балалар, чөнки бездә бер төркем рус төркеме булса, икенче төркеме чиста татар төркеме. Бездә татар теленә бик зур игътибар кулланыла. Назилә ханым, менә сезнең инде укытучы тәҗрибәсе бик зур. Менә шушы укытучылар көне алдыннан инде сезне һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Менә сез татар теле өчен борчылучы укытучыларның берсе идегез. Менә шушы борчылуыгыз әле дә каламы? Инде татар теле менә мәктәпләрдә тиешле дәрәҗәдә укыту куелганмы? Чынлап та инде моннан 10 ел, 15 ел элекке вакытлар белән чагыштырганда бу проблема бик зур булып күз алдына килеп басты. Чынлап та мәктәптә татар теленә игътибар укытучылар ягыннан, укытучыларның тырышлыгы арткан чакта да нәтиҗәсе кимү ягында. Чөнки мәктәпкә татар мәктәбе дигән исеме булса да, татар телен белмәүче, гаиләдә аралашмаучы рус телле балалар күбрәк килә. Гаиләдә татарча аралашкан балалар белән эшләүе тел белмәүче балалар арасында кыенлаша. Менә шушындый проблема аркасында татар теле дәресләрен үткәрү дә зур проблемага әйләнеп бара. Менә бит инде Назилә ханым шушы татар мәктәпләренә нигәдер урыс телле балаларны да бик теләп бирәләр. Ата-аналары нәрсә дип әйтә, татар мәктәпләрендә тәртип күбрәк диләр инде. Менә шушы күренеш күзәтеләме, бармы? Менә ни өчен урыс телле балалар килә татар мәктәпләренә? Шул күренеш бар. Татар балалары безнең 80-90 елгы вакытларда урыс мәктәпләрендә 40 бала укый дип инде. Менә шундый мәктәпләрдә белем алганнар, татар балалары булсалар да, аларга игътибар җитмәгән. Һәм менә алар күреп инде шушы дисциплина, тәртип ягыннан күреп, үзләренең балаларын татар мәктәбенә урнаштырырга тырышалар. Ләкин төп гаип үзләрендә. Балаларына инде телләре татарча ачылмаган һәм үзләренең дә татар телен өйрәтү телекләре булмау аркасында бераз авырлык килеп чыга тел өйрәтү мәсьәләсендә. Менә бит инде укыткан вакытта дип әйтегеме, укыткан вакытта урыс телле бала белән татар телле баланы укыту кыенмы? Кирәк булган Кыен, бик кыен. Чөнки татар мәктәпләрендә татар телен укытырга кирәк, тирәнтен өйрәтү программасы белән. Өйдә татарча аралашкан балалар татар телен ныклап өйрәним дип килер татар мәктәбенә. Шул ук вакытта рус телле балалар берни дә аңламыйлар. Укытучы бер юлы ике функция башкарырга тиеш. Тиешле дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә татар телле балаларга да өйрәтергә. Һәм шул ук вакытта кызыксынулары булсын өчен рус балаларына да нинди булса уйлап чыгарга кирәк. Менә бу инде әлбәттә эшне авырлаштыра.
Менә бит инде математика фәнен татарча укыту кирәк түгел дигән сүзләр дә яңгырый. Моны инде кайбер милли хәрәкәт вәкилләре дә күтәрде. Математиканы татарча укытудан башларга диләр. Менә сезнең фикерегез. Әлбәттә, татар телен, математиканы татар теле укыткан чакта балаларның фикерләү ачыла. Бу иде теле татарча ачылган балалар өчен бик кирәкле, шул вакытта кызык күренеш. Ләкин шул вакытта 4нче классы бетергәндә безнең балаларда йыгы биргән кебек ига бирәләр. Ләкин менә алар бит ул биремнәр безгә рус теленә кайталар. Әгәр без татарча укытсак, ул балалар ул биремнәрне үти алырлар микән? Һәм шул вакытта татар телендә ул биремнәрне татар мәктәпләренә биреп булмый микән? Тәрҗемә итеп. Менә инде өметегез бармы? Татар мәктәпләре дип саналган мәктәпләрдә шушы татарча укыту тиешле дәрәҗәгә куелырмы? Өметем бар. Чөнки иман булган балада тәртип бар, киләчәк бар дигән сүз. Мин инде татар теле юкка чыгыр дип уйламыйм. Халык чынлап та аңлар, үз теленә үзе бурылыр һәм ул бар гаиләдән тора. Балаларын татарча өйрәтү. Әгәр телендә өйрәнеп, теле ачылып, татарча ачылып, әнисенең туган телен өйрәтүгә теләге булган балалар килә икән, безгә бик күңелле һәм җиңел булыр иде.